Галимовлар гаиләсендәге зур сөйләшүне башлыйбыз. Каршы кешеләр бармы? Әйдә, тизрәк әйт инде, әтисе. Ихтибар. Галимовлар гаиләсендә зур вакыйга көтелә. Бүгеннән яңа йорт яки фатир сайлый алабыз. Сез ризамы? Шаярасыңмы? Шын сүз сөйлисеңме? Әти, серле кешедә соң инде үзең. Әни дә сине кайчак аңлый алмый. Бош сүз сөйләргә яратмыйм бит. Менә хәзер сезнең белән бергәләп сөйләшик. Үз йортыбызмы, әллә фатирмы? 3 бүлмәленеме, 4 бүлмәленеме? Барыбыз өчен дә нәрсәләр мөһим? Акчабыз җитәрме соң? Анысы минем эш. Кайгырырга кирәкми. Бүлмәм зур булса, зур китап шкафы һәм спорт тренажеры куярга мөмкин була. Ура! Хәзергә үзәктән яхшырак, зуррак фатир алырга кирәктер минемчә. Лайыклы ялга чыккач, үз йортыбыз турында уйларбыз. Сез килешәсезме? Бик дөрес фикер, әтисе. Үз йортың булса, мунча төзергә була. Ярар. Анысы пенсияга чыккач булыр. Мин риэлторда таптым. Аның белән сөйләшергә кирәк була. Камилә дә интернеттан адреслар карыялы. Мин Наилә белән дә сөйләшермен әле. Хөрмәт әфәнде шалтыратыр. Әйе, сәнмесез? Тыңлыйм сезне? Шулаймы? Әйдәгез, очрашып сөйләшик. Ярар. Очрашканга кадәр. Риэлтор берничә вариант тәкъдим итә. 2 көннән очрашабыз. Әзер торыгыз. Теге сораулар турында да зинһар яхшылап уйлыйк.